Хороо бергендар мусулман ипотекаһы буламы тип. Беренчедән шәхси фикерем буенча бәлки ипотека дигән сүзне куллану бик дөрес булмагандыр. Чөнки ипотека тыю менән кешеләрнең ана шул теге Сбербанк биргән ипотека күз алдына килеп баса бит инде. Мәсәлән, кеше 1 миллион ала, түләп беткәс ул 2 миллионга барып баса. Һәм түләгән вакытында ул теге шунда ук өйе өчен түләй башламай, тәүдә теге риба ростовщичество. Ана шул риба аксаһын бурыстың төп өлешеннән өстәмәне генә түләй. Шуннан гына ул өйе өчен түләй башлай. Мана шул була ябай классик ипотека. Мусулман ипотекаһы тыйынса, кешеләр ана шуны күз алдына килтерәләр, аңлай алмай. Нисек инде ислам дине буенча риба тыелган бит инде. Безгә монда кемдер мусулман ипотеканы тәкъдим итә дип уйлайлар. Ләкин, кардәшләр, ысынлап та мана ислам дине буенча уның кагыйдәләре фикъ буенча дөрес корылган низам, система буенча түләү ысынлап та бар. Мәсәлән, кеше берәй оешмага киләләр, уныңа унда банк түгел инде, ана шул оешма өй хата. Ул өй өчен кеше түләй башлай. Һәм бәлки ул оешма ана шул өйдә осыдракка алган буһала, был кешегә арттырып хаткан буһала, был ябай сауда. Ана шундый система, низам бар. Нимәгәлер уны мусулман ипотека дип атагандар инде, бәлки бик үк дөрес хайламагандардыр атамаһын исемен, ләкин ундый нәмә ысынлап та бар. Хатта мына Рәсәйдә лә ундый нәмәне эшләргә тырышалар. Буның туралы төплерәк белергә теләһәгез, ана шул иктисад фәнен яхшы өйрәнгән һәм ислам диненең кануннарын да яхшы белгән кешеләрдән һорарга кирәк.